Казанның Тынычлык мәчете имам-хатыйбы, вакытлыча Татарстан мөфтие вазыйфаларын башкаручы Камил хәзрәт Татарстан мөфтие булырга теләүче кандидатларның берсе. Бу аның Нурлатка тәүге килүе. Шуңа да Нурлат мөселманнарына әйтер сүзе дә, аларның фикерләрен ишетү теләге дә бар аның. Сер түгел, бүгенге көндә бөтен республикада, шул исәптән районыбызда, төрле юнәлешләргә, ягъни фиркәләргә бирелүчеләр бар. Әмма динебездә барыбер бердәмлек булачак, дип белдерде ул. Безнең арабызда бердәмлек булачак, чөнки без барыбыз кардәш. Таркаулык өчен безнең арабызда бер сәбәп тә юк. Раббыбыз бер, китабыбыз бер, динебез бер, кыйблабыз бер, иншалла, бердәм булабыз. Бер-беребез белән оршышып, бер-беребезгә дошманлык ясап, бер-беребезгә каршы балаларны, дин, диндәге кешеләрне, динсез кешеләрне бер-беребезгә каршы эндәп, моны анысы инде чынлап торып, монысы Коръәндә дә, Минемчә, ниткәндер ул тыелгандыр. Һәм бу фетнә чыгару тыелгандыр, гомумән, менә анысы инде хак тыелгандыр. Ул Коръәндә дә әйтелгәндер ул, хәдисләрдә дә әйтелгәндер. Менә шушысын, шушысын карап кына, шушысы, шушы фетнәләргә бармаска, Коръәндә, Коръәндә булган Безгә ярамый торган нәрсәләрне, Коръәндә әйтелгән ярамый торган нәрсәләрне эшләмәскә тырышсак, әйбәтрәк булыр дип саныйм. Дини китаплар бастыру, район имамнары эшен җиңеләйтәчәк квартал саен чыгучы журналлар булдыру, онлайн мәдрәсә ачу, Камил хәзрәтнең чыгышын барысы да бирелеп тыңлады. Очрашу вакытында имамнар дини эшчәнлек алып бару, дин әһелләренә кагылышлы проблемалар турында сөйләштеләр. Имамнар Камил хәзрәткә үзләренең теләкләрен, тәкъдимнәрен һәм, беренче чиратта, үзләрен борчыган сорауларын җиткерде. Минемчә, бу бик зур эш кузгатты әле. Бик менә китапларын да, менә бу журнал, менә бернелек әлеге имамнар өчен имамнар өчен вәгазьләр аппар готовый вәгазьләр чыга диде инде. Аннан моннан җыярга булмый инде. Шушы журналда чыккан вәгазьләр белән алып барырга инде. Бу ошады минем мөфтинең бик шушы чыгышлары. Мөфти вазыйфаларын башкаручы үз эшчәнлегендә яшь имамнарга күп игътибар биреләчәгенә басым ясады. Бүгенге көндә мәчетләргә эшләргә килүче яшь дин әһелләренә махсус грантлар программасы эшләнә. Камил хәзрәт үзенең программасын һәм дә инде киләчәктә безнең Татарстанда ничек дин динне таратырга һәм дә инде яшь имамнарны ничек аларны аларга ярдәм итәргә хакында да әйтте. Әлхәмдүлилләһ, бу бик тә мәслихат, изге гамәл, әлхәмдүлилләһ. Чөнки бүгенге көндә безнең яшь имамнарга авыл җирлекләрендә булсын, инде авыррак гаиләләрен дә алып барырга, тормышларын да алып барырга һәм дә инде балалар үстерергә шул вакытта бик тә бик кирәкле бу ярдәм булачак, иншалла. 2013 елның 17 апрелендә алтынчы корылтайда Татарстан Диния нәзарәте мөфтие сайланачак. Моннан тыш аның беренче урынбасары һәм баш казый вазыйфаларын башкаручылар да билгеләнәчәк. Әлегә сайлау алды кампаниясе бара. Иң мөһиме, барлык мөселманнар Диния нәзарәтенең яңа башлыгы мөселманнар арасындагы бердәмлекне ныгытуга, ислам мәгърифәтен үстерүгә этәргеч булыр дип өметләнә.